Инде теге җомга хутбаларында Фалак һәм Нас сүрәләренең тәфсирләре хакында бераз сөйләп кителгән иде. Һәм дә инде күп кенә кардәшләрнең Ихлас сүрәсенең мәгънәсе хакында сораганнарына күрә бүген иншааллах Ихлас сүрәсенең мәгънәләре хакында да берничә сүз әйтеп үтәсе килә. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә Ихлас сүрәсендә Бисмиллаһир-рахманир-рахим Кул хуаллаһу ахад Аллаһус-самад лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаһу куфуан ахад дип әйтә. Моның мәгънәсе әйт, ул Аллаһ бер. Аллаһус-самад ул бер кемгә һәм бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Лам ялид ва лам юлад ул тумады һәм ул тудырмады һәм ул тудырылмады. Ва лам якул лаһу куфуан ахад һәм аның мисалында бер кем дә булмады, аңа бер кем дә һәм бер нәрсә дә тиңдәш булмады дип Аллаһ субханаһу ва тааля шу Куръан-ы Кәримдә Ихлас сүрәсендә үзе хакында бәян итә. Бу сүрәнең иң сәбәбе бер вакыт мушриклар, яисә яһудилар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына киләләр дә Аллаһ субханаһу ва тааля нинди дип аны безгә сыйфатлап бир әле дип сорыйлар. Һәм шул вакыт Аллаһ субханаһу ва тааля ушбу сүрәне индерә. Ягъни кул хуаллаһу ахад. Әйт, син ул мушрикларга, яһудиларга һәм дә шулай инде бу әйт дигән сүз, ягъни бөтен уммәткә әйт. Аллаһ субханаһу ва тааля кем ул? Аның нинди сыйфатлары бар? Кул хуаллаһу ахад. Әйт, ул Аллаһ бер. Ул Аллаһ бер. Ягъни бу Аллаһ субханаһу ва тааляның берлеген тану, тәүхид. Аллаһ субханаһу ва тааляны бер дип тану ул ислам диненең башка диннәргә караганда айырып тора торган иң зур күрсәткече булып тора. Әгәр дә без мушрикларны яисә башка дин әһелләрендә булучыларны карасак, алар да Аллаһ тааля бар дип әйтәләр. Хәтта күбесе Аллаһ бер дип тә әйтә. Әгәр дә син мушриклардан яисә Аллаһ субханаһу ва тааля бар дип әйтүче, ләкин аңа гыйбадат кылмаучылардан яисә башка дин әһелләреннән сорап карасаң, җирләрне һәм күкләрне кем яратты дип, кем күктән яңгыр индерүче һәм кем җирдән үсемлекләр чыгарып, шуннан ризык бирүче дип, кем безгә үлем бирүче һәм кем безгә яшәү һәм тереклек бирүче дип, кем бөтен шушы галәмнәр белән идара итә һәм байлык кемнең кулында дип сорасак, алар һичшиксез бернинди икеләнүсез әйтәчәкләр, ул Аллаһ дип. Шушы ук сорауны Аллаһ субханаһу ва тааля сорарга куша иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга. Әгәр дә син ул мушриклардан сорар булсаң, кем күкләрне һәм җирне яратты дип, алар һичшиксез әйтерләр Аллаһ дип. Әгәр дә син алардан сорасаң, кем сезне бар итте дип, алар һичшиксез әйтерләр Аллаһ дип. Ләкин шуңа да карамастан, хөрмәтле җәмәгать, аларның иң зур ялгышлары, алар Аллаһ тааляны бер дип әйтсәләр дә, аның белән берлектән, аның белән бергәлектә Аллаһ субханаһу ва таалядан тыш башка нәрсәләргә гыйбадат кылалар иде. Башка нәрсәләрне Аллаһ белән тиңлиләр иде. Алар әйтәләр иде, безнең Раббыбыз Аллаһ дип. Ләкин шул ук вакытта алар үзләренә агачлардан, ташлардан, тимерләрдән, башка нәрсәләрдән, балчыктан сыннар ясап, потлар ясап, идол була инде ул. Аларга табыналар иде. Шушы потларга ялваралар иде. Алардан ярдәм сорыйлар иде. Алардан гафу сорыйлар иде. Һәм башкасын, ягъни Аллаһка гына лаеклы булган гамәл гыйбадәтләрне, Аллаһ Тәгаләнең генә хакы булган нәрсә гыйбадәтләрне алар үзләренең иләһләренә, үзләренең потларына, үзләренең Аллаһтан тыш башка нәрсә ясап иләһләштергән нәрсәләрне юнәлдерәләр иде. Шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтергә куша. Ягъни бөтен кешелек дөньясына әйт, ул Аллаһ бер. Ягъни гыйбадәткә лаеклы булган Аллаһ субханаһу ва тааля бер. Җирнең һәм күкнең Раббысы Аллаһ субханаһу ва тааля ул бер. Галәмнәрне яратучы ул бер. Бөтен байлык хуҗасы аның кулында булган зат ул Аллаһ субханаһу ва тааля ул бер. Biz гыйбадәтләребезне кылырга тиешле булган, biz аңа ялварга тиешле булган, biz аннан гафу сорарга тиешле булган,
Biz аңа авыр чакта да, яхшы чакта да мөрәҗәгать итә торган зат ул Раббыбыз Аллаһ Тәала бер. Һәм дә шуңа күрә динебез буенча иң зур гынах Аллаһ Субхану ва Тәала кичерми торган гынах ул ширк. Аллаһ Тәаладан тыш үзенә башка нәрсәне илаһ дип сайлап, шушы башка нәрсәгә мөрәҗәгать итү, башка нәрсәгә табыну, башка нәрсәгә гыйбадат кылу Аллаһ Субхану ва Тәала каршында иң зур гынах булып тора. Шуңа күрә мушрикларның да һәм аларга охшаган башкаларның да иң зур хаталары шул. Алар Аллаһ Тәаланы бар дип әйтсәләр дә, Аллаһ Тәаланы бер дип танымыйлар. Хәтта телләре белән Аллаһ бер дип әйтсәләр дә, алар үзләренә Аллаһтан тыш башка нәрсәләрне сайлап алып, шуларга гыйбадат кылалар, шулардан ярдәм сорыйлар, шулардан куркалар, шуларга ялваралар, шуларны яраталар. Гәрчә Аллаһ Тәала бер дип әйтсәләр дә, шуңа күрә бу нәрсә алардан кабул булмый. Ул гыйбадатлар юкка чыга. Башка гыйбадатлар да шуның белән берлектә юкка чыга. Ла ин ашракта ла яхбатанна амалу. Әгәр дә син ширк кылсаң, Аллаһ Тәаләгә тиңдәш кылсаң, син кылган бөтен изгелекләрең юкка чыгачак дип Аллаһ Субхану ва Тәала пәйгамбәрләргә әйтте. Пәйгамбәрләргә әйтте. Безгә инде әлбәттә ул беренче очракта кагыла торган нәрсә. Шуңа күрә эй мушриклар һәм башкалар, сез сөйләнә торган, сорала торган, сорый торган зат Аллаһ, ул бер. Ягъни Аллаһ Тәала нинди дип сорадылар һәм җавап кайтты, Аллаһ бер дип. Үзенең олуглыгы белән, үзенең бөеклеге белән, аның мисалы юк, аның тиңдәше юк, бәлки ул бердән бер булган, олуг булган заттыр Аллаһ Субханаһу ва Тәала. Аллаһу Самад. Аллаһ бер кемгә дә һәм бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Ягъни шушы Самад турында бик күп аңлатмалар бар, ләкин бөтен аңлатмаларны җыя торган мәгънәсе ас-Самад дигән сүзнең ул бер кемдә һәм бер нәрсәгә дә аңа мохтаҗ түгел, киресенчә бөтен нәрсә һәм бөтен әйбер Аллаһ Субхану ва Тәаләгә мохтаҗ. Шуңа күрә Ибн Аббас ас-Самад сүрәсен тәфсир кылган вакытта аны аңлатып бирә. Ас-Самад дигән сүз ул бөтен сыйфаты да Аллаһ Тәаләнең камил булган дигән сүз. Ягъни гыйлеме ягыннан да, йомшак булу ягыннан да, бөек булу, улуг булу ягыннан да, куәтле булу ягыннан да, кудрәтле булу ягыннан да һәм башка сыйфатлары ягыннан да Аллаһ Субхану ва Тәала камил. Бер нинди кимчелексез. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәала бер нинди кимчелеге дә булмаганга күрә ул бер кемгә дә һәм бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Без кыла торган гыйбадатларга Аллаһ Тәала мохтаҗ түгел. Без үзебез ул гыйбадатларга мохтаҗ. Аллаһ Субхану ва Тәаләгә ирешми безнең курбан шалган итләребез дә, каннарыбыз да, бәлки ирешә безнең ихласлыгыбыз, тақвалыгыбыз. Аллаһ Субхану ва Тәаләгә кирәк түгел безнең гамәл гыйбадатларыбыз, чөнки ул бер кемгә дә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Киресенчә без мохтаҗ Раббыбыз Аллаһ Тәаләгә гыйбадат кылырга. Biz muhtaç Allah Subhanahu wa Ta'ala'dan bütün nimetlerini sorarga, ondan yardım sorarga, başkasına biz muhtaç. Şuna göre Allah Subhanahu wa Ta'ala bir nersege de muhtaç değil, kirisince bütün nerse de Rabbimiz Allah Subhanahu wa Ta'ala'ya muhtaç. Şuna göre başka tefsirlerde de As-Samad diyen söz anlatıla bütün mahluk da Allah Subhanahu wa Ta'ala'ya özlerinin hacetleri bilen müracaat etüşülük. Özlərinin hacətləri bilan müracaat etüşü, şunluqdan indi alimlər anlatalar. Yəni As-Samad digən söz bir kimdə ona muhtaç түгел, həm kirisi Allah Subhanahu wa Ta'ala bir nərsəyə də bir kimə də muhtaç түгел, həm kirisinçə bütün нәрсә, həm bütün kişi, bütün məxluq Allah Subhanahu wa Ta'ala'ya muhtaç. Lam yalid. Allah Ta'ala tudurmadı. Allah Subhanahu wa Ta'ala tudurmadı. Lam yalid diyen söz. Çünkü Allah Subhanahu wa Ta'ala ol bir nərsəyə də oxşar түгел. Onun misalı kibik bir kimdə bir nərsədə yox. Həm əgər də biz Allah Ta'ala tudurğan deyib etsək, yəni Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın balası var deyib etsək, biz zor yalğan, həm zor xata etəşək biz. Çünkü bala umumən kişinin muhtajlığını göstərər. Kişilərə bala kerak. Nə üçün? Özündən sonra nəsil qaldırır üçün
Үзе картайгач аны тәрбияләүче, караучы булсын өчен һәм башка ниятләрдән. Ләкин Аллаһ субхanahu ва тааля ул бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә охшаш түгел. Лам ялид, ул тудырмады. Аңа бала кирәге юк. Шуңа күрә Аллаһ субхanahu ва тааля Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә, ягъни инде Фатима турында ул минем бер өлешем дип. Ягъни Фатима хакында ул минем бер өлешем дип. Үзенең кызы. Һәм шуңа күрә әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең улы бар дип әйтсәк, димәк Аллаһ субхanahu ва тааляның да өлеше каядыр була дигән сүз. Ләкин бу Аллаһ субхanahu ва тааля исеменә зур хата һәм зур ялган булыр иде. Шуңа күрә Аллаһ субхanahu ва тааля Куръан-ы Кәримдә башка сүрәләрдә, Ан'ам сүрәсендә әйтә: "Анна якуну лаху валадун ва лам такун лаху сахиба ва халаqa кулла шай'ин ва хува бикулли шай'ин алим." Аның ничек баласы булсын? Аның бит тормыш иптәше юк иде. Ва халаqa кулла шай'ин, һәм Аллаһ субхanahu ва тааля бөтен нәрсәне дә бар итте, һәм ул бөтен нәрсәне дә белүчедер. Ягъни Аллаһ субхanahu ва тааляга иптәш кирәк түгел, тормыш иптәше. Аллаһ субхanahu ва тааляга балалар кирәк түгел. Шуңа күрә Аллаһ субхanahu ва тааля шундый үзе хакында әйтә: "Лам ялид." Менә шушы сүз белән "Ва лам юлад", ул тудырмады һәм ул тудырылмады дигән сүзләр белән без өч төрле фиркага аларның ялганнарын, аларның шу хаталарын фаш итәбез. Ул да булса беренчесе мөшрикләр. Мөшрикләр сыннарга, тутларга табынучылар. Кайсылары әйтәләр иде, Аллаһ субхanahu ва тааляның балалары алар фәрештәләр дип. Фәрештәләр Аллаһ тааляның кызлары дип әйтә торган булалар. Шушы сүзләре белән алар Аллаһ субхanahu ва тааляга ялган кылалар. Аллаһ субхanahu ва тааля алар хакында да бәян итә. Шулай ук шушы сүз белән без яһудларның хаталарын фаш итәбез. Алар әйтәләр, Гузайр ул Аллаһның улы дип. Һәм шулар христианнар Мәсих, ягъни Иса алейхиссаламны Аллаһ тааляның улы дип әйтәләр. Ягъни без менә шушы аят белән лам ялид, ул тумады, ва лам юлад, һәм тудырылмады дигән сүзләр белән шушы өч фиркага да аларның хаталарын аңлатып бирәбез. Аллаһ субхanahu ва тааля тумады һәм ул тудырылмады. Шуңа күрә башка аятларда да Аллаһ субхanahu ва тааля менә шушы ялган сүзнең никадәр аның каршында улуг һәм никадәр аның каршында куркыныч икәнлеген бәян кыла. Аллаһ субхanahu ва тааля әйтә, җирләр һәм күкләр ярылырдай була кешеләрнең Аллаһ тааляның баласы бар дип әйтүләре сәбәпле дип. Ягъни бу бик куркыныч сүзләр. Аллаһ исеменә шундый ялган бирү. Һәм Аллаһ субхanahu ва тааля безне һәм башкаларны андый сүзләрдән һәм андый фикерләрдән ерак кылсын. Ва лам якул лаху куфуан ахад. Һәм Аллаһ тиңдәшендә бер кем дә булмады ди. Ягъни Аллаһ тааля кебек бер кем дә, бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә без Аллаһ субхanahu ва тааляның исем сифатларын өйрәнгән вакытта, Аллаһ субхanahu ва тааля хакында өйрәнгән вакытта, Аллаһ субхanahu ва тааляны бер кем белән дә һәм бер нәрсә белән дә чагыштырмыйбыз. Шулай ук аның сифатларын да без бер кем белән дә һәм бер нәрсә белән дә чагыштырмыйбыз. Чөнки аның мисалында бер кем дә һәм бер нәрсә дә юк дип Аллаһ субхanahu ва тааля шушы аятында бәян кыла. Һәм дә инде шуңа әгәр дә кеше, ягъни безнең кызганычка каршы җирлекләрдә еш ишетергә туры килә шундый начар һәм кабахат булган сүзне, ул Алла бабай дип әйтү, вал гаяз биллах. Ягъни Аллаһ тааляны ниндидер бер бабай белән чагыштыру. Бу бик зур һәм бик куркыныч нәрсә. Хәтта кичкенә балаларга әти-әниләре белмәү сәбәпле, әлбәттә гыйлемсезлек сәбәпле Аллаһ тааляны бабай белән чагыштыралар. Чөнки кайсы бер мультфильмнарда, киноларда Аллаһны бабай формасында, күктә булган бабай формасында сүрәтләп, аңа рәвеш китерәләр. Христианнар булсынмы, башкалар булсынмы, шушы Аллаһ тааляны, ягъни кеше формасында сүрәтләп бәян итәләр. Һәм кешеләрдә шушындый ялган нәрсә, ул Аллаһны бабай белән чагыштыру, вал гаяз биллах. Ягъни бу куркыныч сүзләр җәмәгать. Һәм андый сүзне әйтүчеләргә без аңлатырга тиешбез. Аллаһ субхanahu ва тааля андый түгел. Ул кеше сифатында түгел. Ул башка мәхлуклар сифатында түгел. Без аның нинди икәнлеген белмибез, ләкин без аның исем сифатларына
иман китерәбез. Без аңа ышанабыз, ләкин аларны чагыштырмыйбыз, аларны үзгәртмибез, исем сыйфатларын. Аларны бер нәрсә белән дә чагыштырмыйбыз, бәлки ничек килгән шул рәвешчә кабул итәбез. Шушындый ышану белән без ышанабыз Аллаһ субханаһу ва таалагә. Һәм әгәр дә без бер яшь кешегә, көчле, куәтле булган кешегә, син бабай дип дәшәбез икән, ул аңа охшаячакмы? Бабай кеше ул олы яшьтә булган кеше. Аның хикмәте күп. Аның ул инде дөнья күргән, тормыш күргән, ягъни хикмәт иясе булып санала. Ләкин бит бабайларның күп кенә кимчелеге дә бар. Яшьләрнең берсенең дә бабай буласы килми. Шулай бит. Бабай булганнарның күбесенең яшьлекләрен, яшь буласылары килә, шулай бит. Чөнки бабай кеше инде ул күзе аның начаррак күрә, колагы аның начаррак ишетә, сәламәтлеге аның фақат һәр вакыт какшый торган була. Аның йөрүе дә, йөгерүе дә, көче дә, куәте дә инде яшьләрнеке кебек түгел. Һәм әгәр дә без яшь кешегә син бабай дип дәшәбез икән, ул нәрсә күрсәтермен мин сиңа бабайыңны дип, берне сугытта менеп тә төшергә мөмкин. Монда кешеләр галәмнәрнең Раббысы, безнең илаһыбыз, безнең хуҗабыз Аллаһ субханаһу ва тааляны ниндидер бер бабай белән, яисә ниндидер бер кеше белән чагыштыралар, вал гаяз билlah. Бу бик куркыныч сүзләр. Шуңа күрә без менә шушы сүрә белән аларга җавап кайтарабыз. Кул хуаллаһу ахад. Әйт, ул Аллаһдыр. Аллаһу самад. Ул бер кемгә дә мохтаҗ түгел, һәм бөтен нәрсә дә аңа мохтаҗдыр. Лам ялид ва лам юлад. Ул тумады һәм ул тудырылмады. Ва лам якул лаху куфуан ахад. Һәм аның мисалында, аның тиңдәшендә бер кемдә һәм бер нәрсә дә булмады дип. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля безне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааляны хакыйкый рәвештә танучылардан кылып, аның исем сыйфатларын белеп, Аллаһны дөрес аңлаучылардан кылсын. Ва кулу каули хаза ва астагфируллаһ ли ва лакум. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби аҗмаин. Инде җәмәгать шушы Ихлас сүрәсе кыска гына булса да аның дәрәҗәсе дә бик зур. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә китерелгәнчә Ихлас сүрәсе, Кул хуаллаһ сүрәсе Коръәннең 3тән 1 өлешенә тиң дип әйтелә. Әмма ләкин тиң дигән сүз әле ул аңлатмый. Әгәр дә син мисал өчен намазда 3 тапкыр Кул хуаллаһ укысан, сиңа Фатиха сүрәсен укыйсы түгел дигәнне аңлатмый. Чөнки синең намазда үзеңнең амәл гыйбадәтең бар, Фатиха сүрәсен уку һәм аннан соң башка сүрәләр уку. Ләкин бу шушы сүрәнең олуг дәрәҗәсен күрсәтә җәмәгать. 3тән 1 өлешенә тиң. Аны төрле галимнәр төрлечә аңлата. Кайбер галимнәр әйтә 3тән 1 өлешенә тиң дигән сүз ул менә шушы сүрәнең дәрәҗәсе зур икәнлеген аңлата. Һәм кемдә кем 3 тапкыр Кул хуаллаһ сүрәсен укыса, ул Коръәнне камил рәвештә укып чыккан кебек булыр дип аңлаталар кайберәүләр, кайбер галимнәр. Кайбер галимнәр әйтәләр, монда Аллаһ субханаһу ва тааляның менә шу рубубият, улуһият һәм асма ва сифат тәүхидның 3 өлеше дә кергән дип. Шуңа күрә ул 3тән 1 өлеше дип аңлаттылар. Һәм кайберәүләр әйтәләр, ул шушы сүрә, ягъни Коръәни Кәримдә Аллаһ субханаһу ва тааля Аллаһ турында бәян итә, ягъни игътиқад, ышану, Аллаһ тәгаләгә ышану, һәм дә бәян итә гамәл гыйбадәтләр ничек башкарылырга тиешлеге икәнлеген, һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә төрле кыссалар хакында бәян итә. Һәм менә шу бер өлеш, ягъни игътиқад мәсьәләсе, Аллаһ тәгаләгә ышану мәсьәләсе бер сүрәдә әйтелгәнгә күрә, ул Коръәннең 3тән 1 өлеше дип аңлатучы галимнәр бар. Ягъни калган 2 өлеше ул кыссалар һәм Аллаһ тәгаләгә ни рәвештә гыйбадәт кылу икәнлеге. Ләкин ничек кенә булмасын, бу сүрә бик олуг һәм ул Коръәннең 3тән 1-енә тиң. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик еш шушы сүрәләрне намазларында кушкан. Мисал өчен ул иртәнге намазның 2нче рикаатында еш кына Ихлас сүрәсен укый торган булган, иртәнге намазның сөннәтенең 2нче рикаатында. Шушы гамәлне ул магриб, ягъни ахшам намазының 2 рикаат сөннәтенең 2нче рикаатында шулай ул Ихлас сүрәсен куша торган булган. Шулай ук таваф намазларында һәм витр намазында, ягъни витр намазында ул шулай Ихлас сүрәсен укый торган була. Шулай ул шушы сүрәләрне Ихлас
Фәләк һәм Нас сүрәләрен укый торган булган намазлардан соң да шуңа инде без ешрак шу сүрәләрне укырга һәм әлбәттә инде аның мәгънәсен дә белеп укырга. Ягъни кыска булган сәбәпле генә түгел, ә мәгънәсе зур булу сәбәпле без шушы сүрәләрне кушырга тиешбез.